Өлкән яшьтәге авыруларны табиб-пульмонолог, гастроэнтеролог кабул итте. Балалар поликлиникасында республика клиникасы белгечләре, аллерголог, кардиолог, пульмонолог эшләде. Табибларга күренергә җитди авырулары булган 15 кешене чакырганнар. В рамках Дня Единой России в нашей больнице будут осуществлять консультативную помощь 5 врачей, 2 из которых это специалисты Республиканской клинической больницы, врач-пульмонолог и врач-гастроэнтеролог, и 3 врача Детской республиканской клинической больницы. Это врач-кардиолог, врач-аллерголог и детский эндокринолог. Белгечләр авыруларны карап, тиешле даруларны яздылар. Кирәк дип тапкан чиракта УЗИга һәм компьютер томографиясына барырга тәкъдим иттеләр. Табиб-пульмонолог Гөлназ Шакирова Казаннан ерак районнарда яшәүче авырулар өчен мондый чакырулар бик уңайлы икәнен әйтеп китте. Муслим халкына Казанга хәтле барасы юк инде, потому что на самом деле үзегез әйткән үтеп үткәнчә арада зур, анарсын язылуларда читенлеге бардыр инде, ансыда бар. Шуңа күрә менә бу, так скажем, помощь инде бик файдалы инде, бик файда китерә кешеләр өчен, потому что үткәчере ул беренче урынны ала по распространенности. Табибка күренергә килгән авырулар да хастахана җитәкчеләренә рәхмәтләрен җиткерделәр. Глав врачка рәхмәт, медсестраларга рәхмәт бик зур. Безне чакырган өчен, Казан врачлары килә дип әйткән өчен, что без менә җиракка бара алмасыйк әле. Аның өчен чакырган өчен бик рәхмәт аларга. Балалар поликлиникасында да ул көнне кеше күп иде. Һәркем мөмкинлектән файдаланып калырга ашыкты. Республика балалар хастаханәсенең поликлиника мөдире Оксана Петеркина балаларны урыннарга килеп карау әти-әниләргә уңайлык тудыра дигән фикердә. Цели и задачи оказания медицинской помощи детскому населению Муслюмов все-таки является одним не из ближних районов, расположенных в Казани. Наша дорога сегодня стояла 4 часа, и поэтому, может быть, многие пациенты получат консультацию здесь на местах, и в этом случае отпадет необходимость ехать в ДРКБ. Кичкенә балалар белән күренергә килгән әниләр дә бик канәгать мондый төр кабул итүләрдән. 5 бала әнисе мин 8 айлык бала белән аллергия белән интегәбез. Шуңа инде Казан врачлары килә дигәчтен күренергә килдек. Бәләки бала белән еракка йөреп булмый инде Казаннарга. Шуңа үзләре килгәч әйбәт булды инде. Бу көнне табиблар 70ләп авыруны кабул итте. Пациентлар Казан белгечләренең ешрак килүләрен сорады. Мөрәҗәгатьне истә тотып, киләчәктә дә төрле өлкә табибларын чакыру кабатланыр дигән шанышта калабыз. Найля Салахова, Динар Мингазов, Муслим телевидениесе.